Қадірлі достар, менің ісімім Гүлнара Ярулина. Мен Мәскеу штаб татар деген ұйымының координаторы болам. Мен Мәскеуден келдім сізге қонаққа. Біз татарлар білен көп іш алып барабыз. Һәм біздің ұйымда бик актив эшләр студентлар белән алып бара. Һәм біз һәр якшәмбе яшьләр белән кичәләр уздырабыз. Бик күп яшьләр Казаннан, аларны таныштырабыз һәм аларга ярдәм итәбез. Казаннан 2014 елда Мәскәүгә күчтем дә һәм менә бик зур эш алып барам татарлар белән. Һәм үзем дә менә КХТда укыдым. КХТны беләсез инде. Химико-технологический университет имени Кирова. Вот шунда укыдым программистка. Специалитет шул булды һәм хәзердә менә IT технологияда буенча шулай эшлим. Менә мин штабка ничек барып чыктым дип сорасагыз, мин үзем Казаннан булгач, 14 елда күчкәч инде Мәскәүгә. Казанда яшәгәндә татар телен оныту дигән проблема юк инде. Хәзердә сездә дә менә Мәскәүгә күчеп киткәч инде, анда бит төрле милләтләр, анда төрле телләрдә сөйләшәләр. Бер-берсен аңлау өчен менә түрк телләре ул бит безнең татар теленә бик охшаш. Беләсезме, аңлыйсызмы? Менә гомумән төркчә, Азербайҗан, Үзбекстан, алар безнең телгә бик охшаган. Менә саннар булсамы, анда Казанда ничә миллион кеше яши? Шулай булсын, әмма Мәскәүдә 15 миллион кеше. Ну, бу примерно сан иде. Һәм шуңа карамастан, төрле төбәкләрдән килгән кешеләр бөтенсе Мәскәүдә. Вы представляете? Разные национальности, разные из разных городов. Менә бик күп татарлар инде әлбәттә янәдән булган Нижний Новгородтан бик күп татарлар. Алар инде 70% bütün татарлар безнең йөргән татарлар инде ул Нижний Новгородтан. Аннары Пенза, Екатеринбург татарлары бик зур актив. Шулай ук Мәскәү өлкәсеннән бик күп татарлар килә безнең кунакка. Шуңа күрә менә сезгә дә мөрәҗәгатем бар иде шул. Татар телендә сез монда да дусларыгыз белән сөйләшегез. Менә Мәскәүдә яшәгән татарлар гомумән татар телен белми вообще, представляете? Әти-әниләре татар булса да, алар менә җанисәптә үзләрен татар дип язмадылар. Менә нигә дип сорыйлар миннән, кая 600 мең татарлар кая алар дип сорасалар, алар үзен татар дип язмадылар. Нәрсәгә дип сорасагыз, алар бит әйтә, мин татар телен белмим. Biz бит аларга әйтәбез, ну, синең әниең, әтиең дә татар бит, ник инде син татар түгел. Менә шундый эштә алып барабыз без. Әйтәбез аларга, татар булып калыгыз, татар булуын онытмагыз, горурланып йөрегез. Менә бик кызык вакыйга булган иде. Менә үзем Мәскәүдә яшәгәч, мин инде бик популяр Мәскәүдә, шулай икән, мине бөтенсе беләләр. Гөлнара, исәмсез дип дә бик зур Мәскәүдә минем белән исәнләшсәләр, мин кемне булса да беләм, кемсен булса да белмим. Менә bütün татарлар инде менә бер-берсе белән сөйләшсәләр татарча, мин аларны бик яхшы аңлыйм һәм бер тапкыр метрода һәм анда да менә татарлар бик күп.
bir tapkır min asta yürgen, metroda bargan idim hem karşımda onlar söyleşerler idi bik motor edip tatar telinde hem benim turunda söylediler. Min onlarını anlayayım hem onların iyi motor kız koyan iken deyip uz ara söyleşerler. Min onlara aytım min kazandan deyip min tatar kızım. Onlar külüp koydular. Şolay sen bizni anlıyorsun hani mine yeydi min tatar kızım. Вот так что шундай да вакыйгалар була. Минем бик кызык историялар Мәскәүдә бик күп. Менә без штат Татарда бик күп чаралар алып барабыз. Менә роликта карарсыз хәзер. Бу йортта һәрвакыт көтәләр. Туган тел монында кичәләр. Без әзер килергә яңадан. Татарлар очраша дисәләр, татарлар очраша дисәләр, татарлар очраша дисәләр. Сорауларыңыз булса бирегез, мин җавап бирермен. Киләчәктә тагын бу штабның нинди максатлары бар, нинди планнарыгыз бар? Иң зур максатларыбыз инде әлбәттә ул татар телен онытмаска, белергә, татар телендә сөйләшергә. Менә Мәскәүдә яшәгән татарлар, алар бит татар телендә сөйләшмиләр. Зур проблема бар иде шундый. Менә шуңа карап инде без һәрвакыт шундый кичәләр уздырабыз һәм һәр шәмдә без татар телендә сөйләштерәбез аларны. Беләсез бит инде төрле төбәкләрдән килгән татарлар, аларның төрле диалектлары. Менә Мишәр татарлар диалекты диләр, аларда бар ничектер ч дияләр, ә Нижний Новгородта алар наоборот ц көт. То есть цәйцәбез. Вот шундый алар инде бер-берсе белән сөйләшергә ничектер уяла. Без наоборот аларны сөйләштерәбез һәм бу уялуын чыгарабыз алардан. Һәм шулай итеп алар сөйләшә башлый. Менә бу татар мафия уенда алар бит татарча сөйләшәләр һәм төрле диалектлар ишетелә. Менә сразу Пенза татарлары манда, Нижний Новгород татарлары. Менә иң төп максат инде әлбәттә ул татар телен уялмаска, чыгарырга, горурланып йөрергә, мин татар диеп Мәскәүдәме. Мәскәүдә бит төрле тел милләтләр. Шуңа карап, менә мин татар баласы шулай йөрергә. Минемчә шундый минем максатым шундый. Мин үзем Казаннан булгач, татар телен беләм, сөйләшәм. Алар миннән сорыйлар, каян матур татар телен беләсең? Мин бит инде Казанда укыдым дип әйткәч, алар сразу